Башкорт дәүләт академия драма театры бүген гөрләп тора. Ни өчен тиһегезме? Сөнки бында бүген баш калабызның төрле укучылар йыелган. Әйдәгез танышайык. Тап шундай исем астында үтте бүгенге сара. Уны Әсә йөрәге төбәк җәмәгать оешмаһы үткәрде. Тамашага 9-11 класс сыгарылыш укучылары чакырылды. Biz indi 9-11 класс балалары өчен уларның ул юлга сыгарылдынан уларды таныштырып, һөйләштереп үзара хәзерге онлайн форматтагы заманда улар бит күп вакыт интернет ашаган утыралар. Шулай итеп уларны осраштырып, таныштырып, һөйләштереп, киләсәктә ул юлда бергә баруларына өмет куеп, без уларны елда осраштырырга тырышабыз. Проект секторында кунактар күренекле актерлар менән танышты. Шулай ук үзенчәлекле спектакль дә караны. Ул спектакльдә үсмерләр иҗат иткән. Армейские, помнишь, в детстве, а? Я у тебя просил, а ты мне не давал. Вот они же сломанные лежали, а мы их отнесли к часовщику, теперь еще 100 лет работают. Драм квадратик берләшмәһенә йөрүче кызлар егетләрнең минең эсендә цунами тамашаһы бөтәһенә лә охшаны. Һин үзенең пьесаларда ничек язаһың? Бұл пьеса минең иң мин беренче тапкыр яздым. Былтыр драм квадратик проектында безне өйрәттеләр ничек пьесаларны язарга. Без беренче тапкыр яздык. Кыен ине. Берәр әйтергә уйлайһың, ничек аны язарга белмәйһең. Шуңа безгә Ангиза ярдәм итте. Ангиза Ишбулдина безгә язышты, ничек матур итеп язарга, ничек итеп күрһәтергә яхшырак. Шуңа сак кына кыен булды. Байрамга килгән дусларыбыз матур тамаша караны. Үзара танышты, дуслашты. Ысынлап та, бындай очрашулар йөрәкләрне йылыта, дәрт бирә. Сара баш калабызның төрле кызлар егетләрен җыйды һәм ысынлап та күтәренке кәеф бүләк иткәндер дигән өметтә калабыз. Мәдинә Хәмидуллина, Вахит Хәлимов, Тау-Тау хәбәр өчен.